Язгы кыр эшләре башланырга санаулы көннәр калды. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы белән Дәүләт техник күзәтчелек идарәсе белгечләре урыннарда техниканың кыр эшләренә әзерлеген тикшерә. Тәтеш районының Бакырчы хуҗалыгы басуларында әле кар эреп бетмәсә дә, чәчкечләр, дискаторлар, тракторлар бүгеннән чәчүгә чыгарга әзер. Эше барның ашы бар. Игенчеләр кырларга ашкына. Барлык чәчкечләр, тормалар, тракторлар басуга чыгарга әзер инде. Рәис Вәлиев хезмәттәше белән агрегатларны буй. Йөрәктән үк мотор булып, балкып торсыннар ди. Эшкә әзер инде. Үз техника готовый, считай. Тиге анда вакыт әргенә инде. Анда тиге биргән итрегә кебек. Калганнар шу вакыт безнең юллар. Запчастьлар безнең юллар. Бакырчы хуҗалыгында куәтле заманча тракторлардан тыш үз куллары белән ясаган техника да бар. Алар арзан да, ышанычлырак та. Хуҗалык җитәкчесе Илгиз Шәйхәттаровның рационализатор буларак абруе зур. Техник проектларны үзе әзерли. Механизаторлар белән бергәләп техниканы үзләре җыя, үзләре көйли. Бик сакчыл кулланалар. Бөтен чәчүлек, удобрение. Чәчүлеге бездә ниде складларда ята. Бүгеннән протравочный машиналар, ниләр бөтенесе әзер. Удобрениелар кайткан. Иртәгә чыгалабыз. Шәп техника гына түгел, ашлама да уңышлы нигезе. 1 гектарга 140 килограмм тәсир итүче матдә әзерләнгән. Бу нормадан 2 тапкырга күбрәк. Хуҗалыкта сөтчелек тармагында үстерәләр. 5 ел элек нибары 128 сыер булса, хәзер 1030 баш мөгезле эретерлек исәпләнә. Шуларның 350се савым сыерлары. Тиздән Даниядән 150 тона кайтарыла. Терлекчелек фирмасын ныклап цепләндергәннәр. Италия җиһазлары белән саву залын җиһазландырганнар. Төрекләргә азык, фураж җитәрлек. Бертөрле культуралар 2500 гектарда игелә. Көнбагыш, рапс үстерәләр. Бу көннәрдә хуҗалыкларда, агрофирмаларда махсус комиссия машина трактор паркларының әзерлеген тикшерә. Игенчеләр тагын 10 көннән басуларга чыгарга өметләнә. Борис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Сергей Павлухин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Тәтеш районы.